Көзгедәге кебек. Сәлем, не эшләвең бу? Мин кызны көзгедәге чагылышы белән чагыштырам. Ә минемчә, буларның икесе ике кыз. Ышанмыйм. Ялы Тойрой. Шабыз спорт иленә бергә, телибез спортчы булырга. Менә күрдеңме? Әйттем бит. Бу бит бер үк кыз һәм аның көзгедәге чагылышы. Искиткеч чыгыш. Аның кулында спорт әйберләре әйтерсең лә терелә. Лёва, бу бик үзенчәлекле кыз. Ул мөгаен тылсымчы, яисә буйсындыручыдыр. Карагыз, нинди осталык! Шып-шын тылсым бу! Дөрес, бу чыннан да тылсым. Ә ул тылсымчы. Лёва, каш ул безне тылсымлай. Сәлем, сез бик оста чыгыш ясыйсыз. Бик зур рәхмәт. Без тырышабыз. Каравыл! Көзгә ватылды. Мин дә. Вай, көзгә мине бөтенләй күрсәтмәй. Монда көзге юк. Без игезәкләр. Димәк, бу тылсым түгелме? Бу нәфис гимнастика. Бер нинди тылсым да юк. Бу бик күп өйрәнүләр нәтиҗәсе. Лёва, ишеттеңме? Безгә дә бик күп итеп өйрәнергә кирәк. Ничек уйлыйсың? Ошаганмы? Без бер-беребезгә. Әйе, дип уйлыйм. Тик без игезәк түгел. Зыян юк. Без бер туган спортчылар кебек. Безгә берәр спорт түрен сайларга кирәк. Барын булдырабыз, барын астабыз. Мультсериал Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.